Сәлем мәйданлар! Чираттагы матур костюмымны киеп, мин илгәрәй лайыклы хит тапшыруын башлап җибәрәм. Менә күп кеше сорый, илгәрәй, кайда киенә икән дип. Сер итеп кенә әйтәм, миллионер кибетендә дуслар. Ә хәзер кәнәфиләрегезгә җайлабрак утырыгыз. Без башлыйбыз. Фазлыевлар гаиләсе эшли дә, ял да итә белә. Әнә, бу көннәрдә яңа клип төшергәннәр. Клипның бер күренешендә вакыйгалар диңгез буенда төшерелергә тиеш булган күрәсең, әмма Азат диңгез юк дип аптырап утырмаган, хәлдән чыгу юлын тапкан. Шул видеоны карап үтик әле. Яңа клипны мәйданда көтеп калабыз, Фазлыевлар, ә хәзер дугалы юлны бергәләп тыңлап үтәбез. Дұғам оқып юл башласам, ұзын юлым хәйірлі. Фәрештәләр яклап ертсін, юлға шыққан һәр кемне. Дұғалы юл жеңіл була, ұшып өтәм арасын. Еріп яқты юлларымда, келе бәхет табасым. Дұғалы юл, сақлап ерте, бисмиллах. Дұғам қабул етушімді, юлда емін ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Дұғалы юл изге бола, тапшырсам Аллахыма. Ышанам мені ташламайша, юл буйы барасына. Юлларымда hiç кенәдән очрамаслар киретәләр. Дұғалы юллар мені теләгемә иретәләр. Дұғалы юл, сақлап ерте, бисмиллах. Дұғам қабул етушімді, юлға емін ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Бисмиллах, дұғап қабул етушімді, юлда емін ертушімді. И рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах, и рахмәтілі бір Аллах. Нью-Йоркта яшәүче Юлия Гарифуллина хәзерге вакытта беләсезме кайда ял итә? Туган җирендә, дуслар. Видеоны карап үтик әле. Ширитер ага, көмеш. Туган ягымда үземнең кирәклегемне тоям. Монда минем яңа хисләрем туа. Истәлекләрем яңара ди Юлия. Шулай булмыни? Үз илемдә ямлы миңа бәрәңге бакчасы да дип юкка җырламыйлар бит, Юлия. Bir жылысыз
Җитә бер җылы сүз әйтсен иркән, әйтсен әйтмиңа. Йөрәгемнең һәр тибешен бирәм, бүләк итәм, бары тик сиңа. Яраттым мин атлап һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан синдә бар җаныма. Йөрәгемнең иң түрендә саклыйм, саклыйм сине, җылы карашын. Исемеңне кабатлап әйтсәм дә рәхәт миңа, син бит язмышым. Яраттым мин атлап һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан синдә бар җаныма. Яраттым мин атлап һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан синдә бар җаныма. Бер җылы сүз, җитә бер җылы сүз әйтсен иркән, әйтсен әйтмиңа. Авырлыклар килсә терәк булып мин булырмын, бәгым янында. Яраттым мин аткан һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан синдә бар җаныма. Яраттым мин атлап һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан синдә бар җаныма. Күз алдыгызга китерәсезме? Анастасия Макарова бала чагында ике теш арасындагы бушлык белән горурланган икән, дуслар. Андый бушлык миндә генә бардыр дип уйлый идем, ди Настя. Менә гаҗәп, дуслар, кемдер моны кимчелеккә саный, ә Настя әнә сокланып, горурланып йөри. Мин еласам, синең күзләр яшьле. Мин елмайсам, син дә көләсең. Син бит әни үз-үзеңне онытып, балам диеп яши беләсең. Мен кояш балкый синең күзләрдә, киләнием һәр чакта ясам. Көннәрем юкты, төннәрем юкты, син яшәгәнгә, син укаяшым, син яшәгәнгә, син
Үзем сыймас шакта Синең кочагыңа сыенам Дөньямны иңнәремне баса Синең яңа әни җыена Мен кояш малкай синең күзләрдә Киләнием һәр чакта ясам Көннәрем якты, төннәрем якты Син яшәгәнгә, син ул кояшым Син яшәгәнгә, син ул Жан чыласым бары синнән алам Салкын җилләр каршы исәләр Иң зур бәхет әгәр миңа карар Син әнием кебек дисәләр Мен кояш малкай синең күзләрдә Киләнием һәр чакта ясам Көннәрем якты, төннәрем якты Син яшәгәнгә, син ул кояшым Син яшәгәнгә, син ул Мен кояш малкай синең күзләрдә Киләнием һәр чакта ясам Көннәрем якты, төннәрем якты Син яшәгәнгә, син ул кояшым Син яшәгәнгә, син ул кояшым Рөстәм Асаевның шәп аш-су остасы икәнен белә идегезме? Ә без күрдек һәм белдек. Менә карап үтегез әле. Шашлык пешерүче Рөстәм абыйны берсе үзбәк белән чагыштырган. Ә нәрсә? Төс кыяфәте туры килеп тора. Рөстәм абый үзе дә шаярыны элеп алган. Рөстәмҗан булам дип җавап кайтарган. Тезелешеп кышлар китә җылы якка Нишләсеннәр аларны да тормыштарда Ашырабыз балаларны бездә шулай Булсын дибез тормышлары һәр чак уңай Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрен Ышыгыз сез юлларыгыз булсын аккан Җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан Кышкайларның очар юлы ай-һай ызын Ялгышмаска, югалмаска улым, кызым Ирәк икән күркәм сабыр канатлары Язмышларының була җанны канатканы Ышыгыз сез балакайлар бәгырьләрем Белегез сез ата-ана кадерләрен Ышыгыз
хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Өзелеші құшлар қайта туған якка, аларны да нигез ташы бире тарата. Ишетегез сездә йөрәк тибешләрен, туган йортны онытмагыз җимешләрен. Ошыгыз сез балакайлар бәгырьләрен, белегез сез ата-ана кадерләрен. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ошыгыз сез балакайлар бәгырьләрен, белегез сез ата-ана кадерләрен. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Ошыгыз сез юлларыгыз булсын актан, җылы хәбәр килеп торсын сезнең яктан. Үзебезнең татар кызларын милли киемдә күргәч, нинди хисләр кичерәсез, дуслар? Әлбәттә, горурлы хисләре, шулай бит. Гөлфия Шавалиева милли киемнәр көнендә Инстаграмна матур фотолар урнаштырган. Субханалла дип карагыз, күзләр тидермәгез. Ә хәзер лайыклы хитны Гөлфия Шавалиева дәвам итә. Кузгалды. Дүрли-дүрли, аман янып
сәтеп янғандай дүрлей қаман янып етмей сен аю көр сәтеп янғандай азатлық ма әлі азаплар ма мәхәббәтем белән хушлаштым Быйыл сабан туйлары булмый дип уфтансак та, Винарис Илигерт сабан туйында булып кайткан. Милли бәйрәм җырчының туган ягы Пермдә гөрләгән. Винарис белән бер сәхнәдә эстраданың башка артистлары да катнашкан. Җырчы бәйрәмнән буш кул белән кайтмаган. Якташлары нинди күчтәнә җибәргән дисезме? Тәмле чәкчәк биргәннәр дуслар. Ай, тәмле дә инде. Ә хәзер Винарис башкаруында җыр. Әллә оныттыңмы Җир йөзендә минем яшәвем Судан алып янган утка сала Бәгыремнең телеп дәшмәвем Ниге дәшмисең İken günü deşmişsin Sıralarga koya cevabı Dilek güne kiyip bulmağanım Seyip bulmağanım anladım Niye deşmişsin Cansız mələ canım Sıravlarga nigə cavab yox Barısına bir söz жетər sığmaz Yazsan idi şunu anlatım Niyə dəşmişsin İken nigdeşmişsin Sıravlarga koya cevabın Dilek bilen kiyip bulmağanım Seyip bulmağanım ağladım Nigdeşmişsin iken indi Güden bitimin sinen bir haber Kışlar aşar mina selam yollar Saran bulmam inidim şol kadar Nigdeşmişsin iken nigdeşmişsin Sıralarga koyan cevabın Dilep gülen kiyip bulmağanım Seyip bulmağanım Anladım Dilep
Концертлар булмый торгач, кайбер артистлар җырлау рәвешен, җыр сүзләрен оныта башлаган бугай. Мин дә оныта башладым бугай. Тик бу сүзләр Айдар Акиповка кагылмый, дуслар. Айдар җәй буе тырышты, иҗат итте. Концерт сезоны ярты елга туктап торса да, әзерлекне туктатмаска тырыштык ди Айдар. Алар гел әзер, ә хәзер клип. Бакчаларда карлыган нарға карыйм да бергә чакны сагынам. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр иде карлыган, йөрәгендә сөю уты сүнмәскә дип кабынган. Карлыган учларыма кыйыла, сөйгән ярам килер төсле тоела. Карлыган учларыма Кояш нурынан кызара бакчаларда алмалар. Минем яныма килмәсәң төзәлмәс бит яралар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек алмалар. Гомерлеккә бергә булсак төзәлер бит яралар. Алмалар учларыма кыйыла, сөйгән ярам килер төсле тоела. Алмалар учларыма кыйыла, минем үзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Бакчаларда шымырлар, йөрәк ярасын сызлата синсез үткән минутлар. Килсәң әгәр икәү бергә җыяр идек шымырлар. Йөрәгемдә сакланалар бергә булган минутлар. Шымырлар учларыма кыйыла, сөйгән ярам килер төсле тоела. Шымырлар учларыма минем үзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Шымырлар учларыма кыйыла, сөйгән ярым килер төсле тоела. Шымырлар учларыма кыйыла, минем үзеп сөйгән ярым килер төсле тоела. Флюра Шарипова башка хуҗавикәләр кебек кышка әллә ни әзерләнеп азапланмаган. Таш кабак икрасын яратам, шуны ясадым ди ул. Флюра апа, киләсе юлы шул таш кабак икрасының рецептын да безгә әйтерсез әле, яме? Иң яхшысы сезне икра белән мәйданда кунакта көтеп калабыз.
Хит парадының нәни һәм бик тә талантлы катнашучысы Айза яраткан ел фасылы турында сөйләп алды. Урамда көз булуына карамастан, мин язны яратам. Яз көне сеңлемнең, әниемнең һәм минем туган көннәребез. Аннан соң кызлар бәйрәмендә яз көне бит әле ди Айза. Туган көнеңне язып куйдык. Хәзер клибыңа күчик. Ихтибар, дуслар! Мәйдан каналы 3 телевизор уйната. Менә бу уңайдан Инстаграмда Бик шәп мәйдан дигән грандиоз бәйге башланды. Анда катнашу һәм бүләкне оту өчен җырлаганыгызны видеога төшереп, Бик шәп мәйдан хэштеги белән Инстаграм битегезгә урнаштырыгыз. Хәзер лайклы хитны Ринар Шихапов дәвам итә. Biz яшь якта җыры. Лайклар куярга онытмыйбыз. Яшьякта, без яшьякта көннәр матурлар иде. Суның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Сулар
килә, турбалардан тал күренми һич кайда. Бер ямарларга кар күренми һич кайда. Яшь чакта, без яшь чакта, кем хәтерли дөньяның суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Яшь чакта, без яшь чакта, кем хәтерли дөньяның суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Хәзер менә яр каяда, тал каяда, кар кая. Әллә үзем, әллә күзем, әллә дөнья картая. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Яшь чакта, без яшь чакта, көннәр матурлар иде. Әллә күзем, әллә үзем, әллә дөньям үзгәрде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Ям күренми, әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Менә шундый берсеннән-берсе талантлы җырчылар һәм кызыклы клиплар. Бүгенгә тамам, дуслар. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтында тавыш бирегез. Без сездән лайклар көтәбез. Ә мин сезнең белән төгәл бер атнага сау булашам. Үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.